Алмаз пасында, ягъни 19 августта күн аяз һәм кояшлы булса, кыш салкын килер. Ә болытлы, яңгырлы көн көзнең елак булачагы турында сөйли. Әлеге көнгә туры китереп, Кама-Тамагы районындагы Алмаз пасы бәйрәме турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстан Милли музее хезмәткәре Данис Хисмәтуллин сөйләр. Сүз журналист Миңназым Сәфәровка. Hayırlı gün Danis Efendi. Hayırlı gün isенімсіз. Әліге Алма спасы не үшін Красновидово ауылында өткәрілі деген сұрау орынсызырақ болар еді. Чөнки әліге ауыл Кама белән Идел урнашкан ең матур жерде урнашкан. Андый матур урыннар сирәктер. Шулай да бүген телевизор караучыларга нинди бәйрәм икәнлеген исләренә төшерик әле Алма спасының. Алма спасы әлбәттә ул православие динендәге кешеләрнең дини бәйрәмнәре, ул соңгы араларда шундый фольклор бәйрәменә әйләнеп бара. Әлбәттә, дини бәйрәмне онытмыйча, аның гореф-гадәтләрен саклап, алга таба шулай алып барабыз. Быел бәйрәмнең үзенчәлекләре нинди, бармы? Үзенчәлекләре бар. Әлбәттә, ул безнең музей площадкасында, музей мәйданчыгында булачак төрле остаханәләр, чәй өстәле, әлбәттә, алмасыз алма белән алмасыз булмый, алма бәлешләре, алма пироглары дисәк дөрес булыр инде. Шулай ук бал булачак, тәм-томнар күп булачак. Һәм инде әлбәттә төрле остаханәләр, ул да булса, мәсәлән, шул ук печәннән төрле фигуркалар ясаячаклар, һәм балалар өчен дә, олылар өчен дә кызыклы чаралар каралган. Белүемчә, Красновидово авылында Максим Горькийның бердән-бер музейе урнашкан икән дә беләбез әлеме? Авылда. Димәк, монда килгән кешеләр бу музейда карап китәргә мөмкинлеге бар дигән сүз. Әлбәттә, шул музей мәйданчыгында бөтен чаралар оештырылачак Милли музей тарафыннан. Һәм шулай ук әйтеп үтәсем килә, быел ачачаклар мемориаль тактаны Пешковка инде, Алексей Пешков, ягъни Максим Горькийга сәгать 11-дә булачагынсы. Барыга теләк белдергән кешеләргә ничек барып була, ничек катнашып була әлеге фестивальдә? Катнашып була, ул да булса Милли музей сайтына кереп, барлык мәгълүмат та урнаштырылган, номер буенча шылтыратып та белешә аласыз. Инде үз машиналарында килүчеләр өчен әлбәттә шулай ук чаралар оештырыла. Шуңа күрә килегез, көтеп калабыз барыгызны да. Әлеге фестивальгә килгән кешеләрне тагын нинди күңелле чаралар көтә? Музей ишек алдында ул безнең башланып китсә сәгать 11-дән 3-кә кадәр булачак. Инде Венец дигән җирдә, шундый табигатьнең иң матур кочагында сәгать 1-дән кичке сәгать 6-га кадәр булачак концерт программасы. Беренчедән ул фольклор коллективлары булачак. Инде аннары безнең бик танылган артистлар булачак, ул да булса Закирия коллективы һәм Живаго. Алмаз пасын җәйдән көзгә күчү чоры дип аталаймы? Менә шушы фестивальдә катнашып, җәйдән бергәләп көзгә күчү чорында катнашучыларны тагын бер мәртәбә чакырсагыз иде. Әлбәттә, барыгызны да 19 август көнне иртәнге сәгать 11-дән кичке сәгать 6-га кадәр көтеп калабыз Красновидово авылында. Һәм инде яхшы кәеф, баш киемен, һәм әлбәттә аз гына су алсагыз бик яхшы булачак. Көтеп калабыз барыгызны да. Рәхмәт бик зур, исәнлектә күрешик. Амин.